8 апрель социаль хезмәткәр көне бүлек берничә оешманы берләштерә. 30 санлы республика модди ярдәм күрсәтү үзәге филиалы, Мояк халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәге, кортлар һәм инвалидлар йорты. Әлеге оешмаларда барлыгы 105 белгеч хезмәт куя. Иң аз якланган аз киремле күп балалы гаиләләргә гомумән яңа туган сабыйдан алып өлкән яшьтәге кешегә кадәр бүлектә социаль ярдәм алучы буларак исәптә тора. Өлкән бу милли проект кысаларында 65 яшьтән узган өлкәннәргә диспансеризация уздыру планлы рәвештә башкарыла. Бу елны барлыгы 2408 кешегә медицина күзәтү үткәрү планлаштырыла. Өлкәннәрне карарга өйрәтү мәктәбендә эшли башлаган. Алга таба сиделка вазифасы да кертеләчәк. Яңа төр хезмәткә мохтаҗ гаиләләр саны аз түгел дип хәбәр итәләр социаль яклау бүлегеннән. Кеше өчен ялгызлыктан, бигрәк тә ялгыз картлыктан да куркынычрак нәрсә юктыр. Гомере буе эшкә бирелеп, үзен башкалар турында кайгыртуга багышлаган, шәхси тормыш турында онытканлыгын ылагайгач кына аңлаган, һәм әлеге проблемалар белән ялгыз калганнар әз түгел. Алар өчен социаль хезмәткәр дөнья белән бәйләүче ышанычлы таяныч. Ни кызганыч, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр саны кимеми. Мөслим интернаты андыйларны үз канаты астына ала. Районның картлар һәм инвалидлар йортында бүгенге көндә 57 кеше гомер кичерә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.